Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Хәлиметова Рафия Мясун кызына юллыйбыз. Бүген 12 июль көнне аңа 63 яшь тула. Матур туган көн бәйрәме белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы сеңлесе Хасанова Сания апа җиткерә. 1958 елны Олы Труев авылында әтиебез Мясун һәм әниебез Сәгадәт кызының гаиләсендә олы шатлыклары булып, якын кешем дөньяга аваз салган. 1980 елны Евлашева бистәсенең Абдулрауф исемле егетен очратып кияүгә чыга. Бер елдан соң нәсел дәвамчылары уллары Расимда дөньяга туган. 1988 елны кызлары Риммада барчабызны шатландырып якты дөньяга килде. Тату гаилә буларак яшәп, алар 2 балаларын да үстереп, олы тормышка аяк бастырдылар. Бүгенге көндә киленнәре Гөлнара, кияүләре Илнур, 4 оныклары Алина, Мәрьям, Рушан һәм Ильяс гаиләне тулыландырып, шатландырып яшәп киләләр. Якыныбыз сыман тырыш, уңган, тыйнак, акыллы, шул ук вакытта бик җитди, сабыр, түзем, таләпчән кешеләр сирәк очрыйлардыр. Якыныбыз шундыйларның берсе. Бала чактан ук бу сыйфатларга ия булып үскән. Үз гаиләсендә дә тәртип булдырды. Алма алмагаштан ерак төшми дигәндәй, балалары да аларның бик акыллы булып матур гаиләләр кордылар. Хәзер инде оныклар бүләк итеп, аларны әби-бабай ясадылар. Кадерлеләребез, сездә ярдәмчел, тырыш туганнарыбыз булу белән без шиксез бәхетле. Язмышның кырыс җилләренә бирешмичә, һәр чак туганнарыгыз һәм якыннарыгыз янәшәсендә балалар, оныклар бәхетенә куанып, яшәргә насыйп булсын сезгә. Исәнлек, бәхетле көннәр генә телибез. Зур тырышлыклар белән табылган мал-мөлкәтегезнең бәрәкәтен, хезмәтегезнең әҗерен, күңел җылыгызны биреп үстергән балаларыгызның тәүфыйгын күрергә насыйп булсын. Гаиләгез имин булсын. Тигезлек белән гомер көзләрен дә, кышларын да кайгы-хәсрәтсез каршыларга язсын. Апам диеп әйтер кешем барын, шөкер кылып рәхмәт әйтәмен. Синең матур туган көннәреңне һәр ел сайын зарыгып көтәмен. Апабызга Раббым саулык бирсен, кызганмыйча бирсен шатлыгын, өстәп бирсен иде жәлләмичә кирәк кадәр аңа байлыгын. Әти-әниемә олы рәхмәт, җан кардәшем бүләк иткәнгә. Бергә аның белән матур гомер, шатлык авырлыклар үткәнгә. Кай чагында шаккатып куябыз. Әллә дибез апам көрыштан, әллә инде Аллам тик бер үзе сыйфатларың өчен тырышкан. Котлы булсын матур туган көнең. Менә бергә табын артында язсын иде бик күп тапкыр тагын бәйрәмнәрне каршы алырга. Хөрмәтле Рафия Мясуновна, онлайн гына булса да якын кардәшләрегезнең җылы сәламен кабул итегез. Алар сайлаган җырны да бергәләп тыңлыйк әле. Yaşımda, benim tırmışımda Sıyasına yürek sırların Her şak direk senin kineşlerin Şın künilden etken sözlerin Sina apama tur dileklerim Bəxit dilim beyrem gününde Hızın ömür birsin Xuday deyip Qabatlı mənminə dileklerim Bəxit dilim beyrəm günündə Qızın ömür birsin Xuday deyib Qabatlı mənminə bugündə Tılsımlarga iyadir sin apam Tuğanlıqның qədrin biləsin Fəriştəday izgi canım bilən Bizdən xəlgə hər şaq girəsin Sina apama tur diləklərim Bəxit dilim beyrəm günündə Qızın ömür birsin Xuday deyib Qabatlı mənminə bugündə Sina apama tur diləklərim Bəxit dilim beyrəm günündə Qızın ömür birsin Xuday deyib Qabatlı mənminə bugündə
Senin izgelik berberine şatlık böle gitip Yaşik apam, yaşik gerkilip Sin apam matur dileklerim Bəxit dilim bayram gününde Kızın ömer birsin Xuday deyip Qabatlıyman mine bugünde Sin apam matur dileklerim Bəxit dilim bayram gününde Kızın ömer birsin Xuday deyip Qabatlıyman mine bugünde Kızın ömer birsin Xuday deyip Qabatlıyman